Трек атала Дилә Нигъмәтуллина «Ком сәгате». Күрәм салкын синең күзләреңдә, димәк хисләр сүнде, димәк сөю үлә. Димәк синең елмаюын мине бүтән җылытмас, һәм иртәгә яз безгә бүләк итмәс наз. Син югалырсың офыкта, күмелеп томаннарга, яңгыр юар эзләреңне, яңгыр аңлый барысында. Ул арыды минем кебек синең күз яшьләреннән. Китсәң кит, тик соңгысы булсын кермә төшләремә, төшмә исләремә. Кояш баеганда күңел сине сагынмый, ул сөюне сагына. Кайдадыр безнең сөю ятим бала кебек, йоклый алмый газаплана, моңсулыктан интегеп. Син арыдым дисен, кирәк безгә тәнәфес, бу яңадан кабатланыр. Свиски сентябрь кез, хисләр ыша биеклеккә, ашкыналар иреккә.